Җәмәгать, әгәр дә ялгышмасам, сәхнәдә хәзер Абадели дигән төркем чыгыш ясый. Кемнәр алар? Качан барлыкка килделәр? Исемнәре нәрсәне аңлата? Шуның турында хәзер без дә белик әле. Яңа исемнәр бит. Абадели нәрсәне аңлата бу исем? Төркемегезнең исеме нәрсәне аңлата? Минем исемем Аделя. Шуңа өчен төркемем дә Абадели. Адели дип аталган. Сез ниндирәк стильдә, ниндирәк жанрда җырлар башкарасыз? Без аны поп-рок дип аталабыз. Татньюз татарының һәр даими вайнчылары дип әйтсәм, бер дә ялгышмасмын, Айдар һәм аның хәләл җифете. Сез монда нинди җилләр белән килеп җиттегез? Без монда Таткульт фест җилләре белән килеп чиктек. Бүген алып барабыз, шулаймы? Бүген безне алып баручылар буларак чакырдылар һәм без бик шат Казаныбызны шушы зур бәйрәм белән котларга. Бәйрәм белән! Җәмәгать, тагын бер кызыклы локация юлда булса, видео уеннар зонасы. Үзегез күрәсез, менә FIFA уйнасыгыз килсә, Mortal Kombat. Мин FIFA уйнарга киттем. Балалар өчен махсус уен зонасы, менә үзегез күрә аласыз. Уйныйлар, күңел ачалар. Тагын бер танылган кеше, Татарстанның атказанган артисты Алмаз Сабирҗанов белән әзгенә бер гәпләшеп алдык әле. Сәлам, брат. Кырале Алмаз. Бәйрәм белән сине дә ничегрәк сиңа әлеге фестиваль? Монда ошамаска мөмкин түгел, чөнки карас нинди атмосфера, нинди тирәк карасында Шаян ТВ, монда минем кызым Шаян ТВда, Роберт очраттым, ничә ел узганнан соң без Нәрсәсе белән ошыйсың монда? атмосфера, кеше күпме һәм иң мөһиме татар телендә сөйләшәләр, аңлыйсыңмы? Менә милләтебез шул татар телен сакласын и бетмәсен и. Әле тизә менә көтәбез президентны. Аңа бер-ике сүз татар телендә. Бәйрәм белән! Җәмәгать, без алга таба дәвам итәбез. Киләсе локациябез сулда булса, безнең хореография, бию сәхнәсе, анда нәрсәләр була икән хәзер без үзебез бөтенесен дә күрербез. Опа, монда хәзер әлегә Нурбек Батуллин, Нурбек Батулла ниндидер хәрәкәтләр күрсәтә. Киттек. Сез үзегез күрәсез, монда тавышланмыйча, сүзсез генә әлеге хәрәкәтләр барыбер нәрсәне дә булса аңлата. Без аны хәзер соңыннан Нурбектан сорарбыз. Нурбек Батулла үзе әле яңа гына без аның перформансын карап үттек, аның мастер-классын карап үттек. Ләкин без бер нәрсә дә аңламадык. Әлеге хәрәкәтләр нәрсәне аңлата? Алар бер нәрсәне дә аңлатмый. Һәрбер кеше нәрсә күрә, шуны аңлата. Минемчә, син безнең Татарстан халкын һәм Казан халкын бәйрәм белән кутладың. Бәйрәм белән, дуслар. Бәйрәм белән Татарстаным. Бәйрәм белән милләтем. Бәйрәм белән башкалам. Бәйрәм белән планетабыз. 2 hours later. Бәйрәм белән галәмебез. Бәйрәм белән җиһаныбыз. Бәйрәм белән Нурбек. Бәйрәм белән Роберт. Искиткеч бәйрәм, искиткеч менә шул хәтлек милли халкым өчен мин шат һәм инде биргә килгән кунаклар һичшиксез безнең Татарстанның нинди бөек икәненә инаналардыр дип ышанам. Булат һәм Нияз һәм Булат, төркемегезнең исеме Тараф бенд, Тараф төркеме. Без исән. Егетләр, кайчан барлыкка килде сезнең төркемегез? Без 2018 елда, елның көзендә барлыкка килде. Шыраклы гына шундай, көтелмәгәндә шалт итте дә барлыкка килде. Ниндирәк жанрда, ниндирәк стильдә җырлыйсыз? Син нәрсәдә булса үстисеңме? Fragt, ob du etwas auch sagen möchtest, oder nicht? Димәк, ул нәрсә әйтте? Безнең укулеле бар шулай, миди тимаслар бар, файтлар бар, тагы нәрсә бар? Һәм милли җанлылык. Бәйрәм белән булсын. Ниндирәк стильдә җырлыйсыз сез? Синтепоп. Синтепоп? Синең исемең ничек? Айрат. Син бу төркемдә нишлисең? Синтезатор, клавиши. Син бу төркемдә нишлисең? Меня зовут Миша. Я случайно здесь оказался. Гляжу, ребята играют музыку. Говорю, с вами можно? Говорит, можно? Ну, тебе нравится? Мне очень нравится. Мы играем синтепоп музыку. Он не наврал, значит? Не наврали. Да, что на русском, что на татарском синтепоп звучит одинаково. Нет? Нет. На татарском лучше? Лучше. Башкышысы дисәм, җитәкчесе дисәм, бер дә ялгышмасмын. Ильяс Гафаров. Ильяс, быел нинди кыенлыклар туды әлеге фестивальне уздыруда? Без гадәттәгечә ел сайын аны көтеп алабыз. Тик быел рөхсәтне бик, соң бирделәр. Пандемия аркасында. Әйе, без әле бер аялык нәрсә булачагын белмәдек, ләкин барыбер әзерләнә башладык һәм ниһаять
bir ай ішінде менә шуны әзерләп өлгердек. Безнең бөтен сәхнәләрдә җыеп алсаң, бір 200-ге якын музыкант чыгыш ясый. Тагын бер танылган шәхесебез, танылган кунагыбыз, композитор, Татарстанның атказанган артисты Айдар ага Темирбаев үзе. Ничегрәк сезгә әлеге фестиваль? Энем искиткеч, мен вообще шундай ошадым бөтенләй, вообще молодцы. Танып өлгергән таныш йөзләр Мингазов исемендәге беренче татар, ничек әле? Беренче татар кавер төркеме. Дөрес әйттем. Ничек эләктегез сез әлеге фестивальгә? Безне чакырдылар, теге без килдек. Андый-мондый сөйлек нәрсә дә юк. Соң сез бит туйларда гына чыгыш ясыйсыз түгелме соң? Ничек соң сезгә әлеге фестиваль? Мондый форматта эшләү үзе бер рәхәт. Менә ашык һавада тамашачылар белән менә шулай бергә гөр китерү. Татар жанлы тамашачылар белән. Син нәрсәдә булса истисеңме? Син бит әлеге төркемнең тавышы, моңы, голосы. Мондый фестивальләрдә без бик шатланып катнашабыз, һәм дә инде тамашачылар да безне бик яхшы, җылы кабул итеп алалар. Лилия, син әлеге фестивальгә нинди җилләр белән килеп бестең монда? Ничек килеп эләктең? Минем уйламча бүген әйме гомумән эстрада түгел чара. Шуңа күрә минем дә андый җырлар бар. Хип-хоп стиле мәсәлән инде заманча җырларын да бар. Бүген хип-хоп башкарачакбыз Алтан төркеме белән. Һәм инде бер үзем дә җырлаячакмын. Рэп, татарча рэп. Лилия, сине чакырыйм әле мин тузга язган әңгәмә дигән тапшыруыма. Әлбәттә. Тиздән ала бирсә көз көне күрерсез. Сәлам дустым. Сәлам. Ничек сиңа әлеге фестиваль? Таткульт фестмы? Бик шәп. Миңа бик тә ошый. Менә татар телендә рэп тыңлап торабыз әле. Яңа гына Алабугадан Айдар исемле кем белгән дигән бер егет чыгыш ясады. Шәп, Таткульт фест лайк. Безгә шундый бер бәхет елмайды, әйме? Хәтерлисезме, татар интернетына, татар ютубына Громкие рыбы продакшны Ислам Валиев белән бергә Супер Алиса дигән яңа клип чыгардылар. Супер Алиса дип атала бит, әйме? Кому в голову пришла такая идея снять вот этот клип шикарный, бомбезный? Ой, очень давно. Бүгін заманда, можно сказать. Но очень прикольно получился. Огненный огонь. Рахмет бигзу. Утский ут. Шепский шеп. Бомбезный бомба. Тимур Исмаев. Да. А давай всех поздравим с праздником. Эш дурт, байрам, бля! Уже сейчас надо или потом? Давай. Җәмәгать, без алга таба дәвам итәбез һәм дә инде үзегез күрәсез, Артур Исламов әлеге фестивальнең авыр артиллериясе. Артур, син әлеге фестивальнең хедлайнеры, авыр артиллериясе дисәм бер дә ялгышмасмын, шулай бит инде. Син беренче тапкыр катнашасыңмы әлеге фестивальдә? Беренче тапкыр түгел, без инде менә Ералаш булдырылганча катнашырга тырышабыз инде. Таткульт фест синең өчен нәрсә ул? Бу татар сәнгатен инде үстерү, таң бер үстерү чарасы дип әйтер инде, чөнки бу бик тә кирәк дип уйлыйм, чөнки монда яшь талантлар үзләренең, безнең Татарстандагы яшь талантлар, яшь төркемнәр үзләренең музыкалары белән таныштыралар безнең халыкны, һәм ул бик тә кирәк, бик тә мөһим дип. Булат Хисматов үзе синең өчен әлеге Таткульт фест фестивале нәрсәне аңлата, нәрсәсе белән әһәмиятле? Безнең талантлы яшьләребез бик күп һәм алар өчен бу үзләренең сәләтен күрсәтергә, фикерләрен күрсәтергә ул зур бер чара. Шәп. Җәмәгать, әйтәмеш, мондагы танылган кешеләр бихисап һәм шундыйларның берсе Татарстанның халык артисты Илдус абый Габдрахманов. Илдус абый, ничегрәк сезгә әлеге фестиваль? Аллага шөкер, бик әйбәт. Сез һаман бийсез. Сез картаймысыз? Каян киләсең шул кадәр энергия, каян килә шул кадәр көч? Менә шул бию энергия бирә дә инде ул, Аллага шөкер. Фестиваль бик әйбәт, бик матур. Менә мондый фестивальләр күбрәк кирәк булсын иде алар һәрвакыт. Чөнки ул безнең яшьләргә бер терәк. Зарина, син әлеге фестивальдә ничәнче тапкыр катнашасың? Фестиваль 3нче тапкыр һәм мин 3нче тапкыр катнашам. Бу фестивальдә син ни дип булса да җырлый аласың, ни дип булса да музыка җырлый аласың, уйный аласың. Һәм әлбәттә тыңлаучылар да үзләренә теләгән җырларны һәм музыканы, жанрларны, стильләрне таба ала. Бу бик шәп. Зарина? Мин. Вильданова? Тоже мин. Бәйрәм белән. Сезне дә. Җәмгыять. Во! Без аны тоттык җәмәгать. Әлеге фестивальдә син ничәнче тапкыр катнашасың? Ялгышмасам,
3-нче тапкыр. Чөнки ул 3-нче тапкыр үткәрелә. Синең өчен әлеге фестиваль нәрсәсе белән әһәмиятле? Монда шуның белән ул кызыклы. Бу җырларны радиодан да ишетеп булмый, телевизордан ишетеп булмый, хит-парадларда, бүтән хит-парадларга монда һәрбер музыкант үзенең эчендә булган бүтән көйләрен, сүзләрен, моңнарын җибәрә һәм кешегә транслировать итә инде. Чөнки без бит татарлар. Без татарлар. Татарлар хрюшка ашамый, шуңа күрә аларга грипп янамый. Извини, туган, закускага суган, авыртмас өчен аша син суган. Рәхмәт, брат. Җәмәгать, менә шушындый инде ул Тат Культфест. Төрле мәйданчыклары белән, төрле сәхнәләре белән халыкны таң калдырган, ду иткән. Һәр хәлдә безгә ошады. Киләсе очрашуларга кадәр, кадерле дуслар, бәйрәм белән. Бәйрәм белән.